Хәйрләрсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Эльмира Диятуллина. Русия Федерациясында бит 115 милләт яши. Шушы милләтләрнең бит һәр барчасы үзенең нәселен, шәҗәрәсен белеп, акыллы итеп яшәп, ул яшәүне дәвам итәргә тиеш. Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 140 ел. Дини, дөрес, белем бирү. Безнең төп максатыбыз шушы. Хәзерге вакытта моңа ихтияҗ бар. Кыргызстанда гомер итүче татар эшмәкәрләре. Мы как нация сохранились. Почему? Я всегда считаю из-за двух вещей. Первое — это женщина, это однозначно, да? Они сильные, соответственно, мы, мужчины, должны быть сильными. А второе — потом из-за религии. 20дән артык команда, җиңүчеләр татар балалары. Мордовиядан Рамис Сафин. Футбол полезный спорт, анда егорга кирәк, итәргә кирәк, дыхалка полезна, анда. Хочется, чтобы мы занимались видами спорта любыми, полезно. Ул тормышның дистәләгән елларын татар журналистикасына багышлады. Республика басмаларында татар телен һәм мәгарифен, ислам динен яклаган мәкаләләре даими чыгып барды. Сүзебез Эльмира Диятуллина турында. Үз вакытында татар иҗтимагый үзәгенең солдат ата-аналарын яклау комитеты рәисе, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте карамагындагы мөселман хатын-кызлар ассоциациясе рәисе була. 2021 елның июль айында татар җәмәгатьчелеге Эльмира Диятуллинаны югалтты. Аның истәлегенә ярдәм мәчетендә китап тәкъдим иттеләр. Җиңел, җил кебек җитез, тынгысыз җан. Үзе дә тик тормый, башкаларны да эшсез тотмый. Динебезгә, милләткә файда китерү юлында көн-төн чабучы Эльмира Диятуллина үзе бер чор. Безгә кыюланып, үзебезнең хокукларыбызны белеп, һәр милләтнең үзенең хокукын белеп, Русия Федерациясында бит 115 милләт яши. Шушы милләтләрнең бит һәр барчасы үзенең нәселен, шәҗәрәсен белеп, акыллы итеп яшәп, ул яшәүне дәвам итәргә тиеш. 1980-90 елларда милли хәрәкәт күтәрелешендә катнаша ул. Милли җыеннарда, дини мәҗлесләрдә дә, сәяси митингларда һәр вакыт татарның хокукын даулады. Аның эшләгәннәре санап бетергесез. Әйтик, нәкъ менә ул Кол Шәриф каршындагы сыраханәне алдыра. Замана зәхмәте булган уен автоматларына каршы чыга. Бөтен Советлар берлеген гизеп, Бөек Ватан сугышы каһарманнарын барлый. Мәкаләләре дә, язмалары да основном шу патриотик. Шул Афганистаннан чыккан вакытта инде солдаттарның соңгы шунда ул Афганистанга үзе теләп китте. Теге лидерында. Шуша Брест крепосларына барып, аннан киресен Подольскига барып, архивларда утырып, менә шәйбеләрне уларның язмаларында бик күп менә шу патриотик темага язылган сәхифәләре, язмалары бик. Эльмира Диятуллина 2002-2003 елларда мөслимәләрнең паспортта яулык бәйләп фотога төшү хокукын яулаган кеше. Моның өчен 8 тапкыр суд бусагасын уза. Әлеге көчле рухлы татар хатынын халыкара Нобель премиясына тәкъдим итәләр. Мин үземә өстәлгән миссия дип аңлыйм моны. Чөнки мин башкача яшәргә минем хокукым да, хакым да юк. Менә намаздан соң Алла Субханаһу ва Тәгалә минем калбимә төшереп тора. Мин нәрсә эшләргә тиеш? Һәм кушып эшләтә. Алхамдулилла Раббил галәмин. Һәр кемгә кардәшем, туганым, бәләкәчем, апаем кебек матур сүзләр белән дәшә ул. Эльмира Диятуллина Башкортстанның Илеш районы Сәйиткол авылында, колхозчы гаиләсендә туа. Без гаиләдә 6 бала үстек. 6 бала, менә шуның 5-се безнең апаның ярдәме белән дип әйтәм инде, кеше булган. Кайда гына эшләсәң дә, кеше булып калырга кирәк. Аның иң беренче биргән дәше киңәше. Сугыш елы балалары ачлыкны күреп, ятимлекне күреп әйтергә кирәк инде. Яз көне шу мәктәпкә бара алмый калган көннәр күп буладыр. Шугатадан сүкерә башлый икән, яз көне бит инде. Шулай дип Эльмира апа үзенең тырышлыгы белән ул бөтенесе арасында аерылып торган инде. Менә 1965 елда Казан дәүләт университетының журналистика бүлеген тәмамлый. Совет мәктәбе Азат хатын журналларында, Бәйсезлек газетасында эшли. 1997 елдан Мөслимә журналы баш мөхәррире. Эльмира Сарияз, Эльмира Хәдия, Хәдия Лутфия күп тәхәллүсләр белән яза. Гомумән, аны яңа дәвердә ислам журналистикасына нигез салучы буларак таныйлар.
еш кына ир-атларга көчле рухлы булырга, ә нәфис атларга хатын-кыз булып кала белергә кирәклеге турында да сөйли ул. Безнең мотор итеп киенгәнне ярата иде. Bütün колсакларыгызны киеп килегез, шулай итеп килегез. Ул һәр вакыт үзенең менә хатын-кыз икәнен күрсәтә иде. Әлмира Диятуллина шәхси тормышы турында җәелеп сөйләшми иде. Ире Расих белән 40 ел тату гомер кичерәләр. Бер ул, бер кыз үстерәләр. Уллары Марат 21 яшендә фаҗигале вафат була. Лектәйнде теге дин юлында иде. Шушы малай мәрхүм булгачтан инде ул инде ныклап мәчеткә йөреп укып бетереп менә шу белем алып мәчеткә ул инде иркенләп укый иде, ниләрне гарәпчә укый иде. Һәр вакытта ошо әйтергә кирәк инде. Шушы журналистикадан башка аның шушы дин юлында иде. Ул авылга килеп кайтып йөридер бит ул. Без әле кичкенәрәк әле, ул уже Казанда. Ул кайтадыр иде, безгә теге бизенә торган әйберләр алып кайтадыр. Безнең иреннәрне буяп, күзләрне буяп, шундай итеп матур итеп бизәп куядыр безне. Шуннан соң без аның янына иелешеп, җыелышып утырадыр. Әлмира Диятуллина бик ярдәмчел була. Авылдан килгән һәр студентны үзендә кабул итә, ашата, яшәтә, үзенә бер нәрсә сорамый, кеше тормышын, дөньяны яхшыга үзгәртү белән яна. Соңгы елларда эшчәнлеге ярдәм мәчете белән бәйле булуы да гаҗәп түгел. Безнең яшьләргә үрнәк була торган апа иде. Шуңа күрә без аны мондагы кешеләр, яшьләр дә, гарипләр дә, сукырлар да, башкалар да бөтенсен яраттылар. Ул хәтта безнең теге Теләчедәге ятим балалар бар бит. Шунда барып алар аңа әби дип әйтәләр. Ул миңа әйтә: "Карале, мин аларга әби икән" дип йөри иде. Шундай чөнки безнең ярдәм эшендә кешеләр алар гаилә шикелле яшиләр. Әлмира Диятуллина бик күп конкурслар, чаралар оештыра. Шулар арасыннан Сөембикә әниләре һәм кызлары бәйгесен әйтеп үтәргә кирәк. Чара 20 елдан артык уздырылып килә. Әлмира Диятуллина яңа буын алмаш әзерләргә тели һәм бу эштә бер көчен дә кызганмый. Ул үзенең теге кичкенә арбасы белән мөселман кибетләреннән, мәчетләрдән бүләкләр эзләп йөргән. Чөнки минең конкурс үткәрүнең иң мөһиме балаларга бүләк сувенирлар бирү бит. Бүләк сувенирлар аларга бит акча кирәк. Мин аның шушы арбасын кулыннан ташлаттым. Мин кулымда машина бар иде. Алмира апаны мин җиртә аладырым, нинди генә шараларга барса да, нинди генә җиргә барса да. Ул Сөембикә исемендәге урам Сөембикә мәчете булдырырга теләгән иде. Соңгы 2 елда авырып урын өстендә ята. Узган ел 83 яшендә вафат булганнан соң аның исемендәге премия булдырырга кирәклеге турында сөйләштеләр. Эшмәкәр Фәрит Мифтахов быел беренче тапкыр әлеге премияны 3 журналистка тапшырды. Премиягә ия булган Вәсилә Рәхимова Фидакар Мөслимә дигән китап авторы буларак та билгеле. Әлеге басманы Әлмира Диятуллинаның дуслары, фикердәшләре, руханилар, җәмәгать эшлеклеләре алдында тәкъдим иттеләр. 4 өлештән тора китап. Беренчесендә Әлмира апа белән теләктәш булган, фикердәш булган, замандаш булган галимнәр, аның хезмәттәшләре һәм шушы иҗтимагый хәрәкәттә бергә эшләгән кешеләрнең истәлекләре. Икенче өлешендә китапның Әлмира апаның туганнары һәм кызы Миләүшә тарафыннан истәлекләр, бер кайда да басылмаган истәлекләр. Өченче өлешендә президентка нинди хат язган, Мәгариф министрлыгына нинди хатлар язган. Дүртенче өлешендә Мөслимә газетасыннан Әлмира апаның җан авазы булган, халыкка эндәшкән бик күп язмалар. Бер батыр, 1000 куркактан хәерлерәк диелә бер хәдистә. Әлмира Диятуллина татар хатын-кызлары хокукын яклаучы, актив гражданлык позициясе алып барган, дин һәм милләт эшендә үз фикере һәм эш нәтиҗәләре булган кеше. Милли җанлы ак әбине халкыбыз онытмас. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Казанның дини гыйлем бирүче иң өлкән һәм мәртәбәле мәдрәсәләренең берсе булган Мөхәммәдиягә быел 140 ел. Татар халкының алдынгы карашлы зыялыларын, мәгърифәтчеләрен, күренекле шәхесләрен укытып чыгарган белем учагы быел юбилей уңаеннан төзекләндерелде. Яңа өстәмә бинага һәм тулай торакка ия булды. Россия һәм БДБ илләреннән килгән татар шәкертләренә белем бирүче югары уку йортының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге хакында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Идел-Урал регионында иң зур мәдрәсә булган Мөхәммәдия 1882 елда Галимҗан хәзрәт Баруди тарафыннан ачыла.
башка мәдрәсәләр арасында гыйлем бирүнең югары дәрәҗәсе белән аерылып тора һәм Рәсәйдәге җәдитчелеккә нигезләнгән уку йортларының иң беренчесенә әверелә. Монда гарәп һәм фарсы телләре, Коръән, тәфсир, хәдис, фикъ һәм башка күп кенә дөньяви фәннәр белән татар тарихында укытканнар. 20 гасыр башында 1907 елны Мөхәммәдия мәдрәсәсе базасында мөгаллимнәр өчен җәйге курслар да ачылган. Революция кадәрге Мөхәммәдия мәдрәсәсендә барлыгы бер юлы 5000-нән артык кеше укыган очраклары да булды. Һәм ул төрле катлам кешеләрне үзенә җәлеп итә алды. 1921 елда Совет хакимияте карары белән мәдрәсә ябылганнан соң да монда укып чыккан шәкертләр Совет чорында да мәктәпләрдә мөгаллимнәр булып эшли башлаган. Чөнки Мөхәммәдия дипломы махсус урта педагогик уку йорты дипломына тиң булган. Мәдрәсә янәдән бары тик 1993 елда гына эшли башлый һәм бүген монда бары тик дини гыйлем генә бирелә. Әгәр карасак тарихка, Мөхәммәдия мәдрәсәсе ул татар халкының йөзек кашы булып торып, һәм шул ук вакытта аның асылын саклауга зур әһәмият биргән булса, хәзерге көндә дә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыту программалары шушы кыйммәтләрне саклауга юнәлтелгән. Һәм иң беренче ул да булса үзебезнең татар халкының телен, гореф-гадәтләрен, мирасын саклау белән бәйле. Татар теле фән буларак укытыла, Россия төбәкләреннән килгән кешеләрне кабул итәбез. Дин дәресләре белән шул ук вакытта аларга тел, әдәбиятны, тарихны җиткерәбез. Әлбәттә, укытуның татар телендә алып барылуы башка милләтләргә Мөхәммәдиягә керүгә чикләүләр куя. Татар милләтеннән башка милләт әһелләре мәдрәсәдә укый ала. Чөнки Россия дәүләтенең фән мәгариф законы нигезендә безнең уставта дип әйтәкме инде, кагыйдәләр тәртибендә анда әйтелгән дәресләр нинди телдә алып барыла. Татар телендә, урыс телендә һәм гарәп телендә алып барылырга мөмкин. Һәм бу законга каршы килми. Һәм әйтә алабыз, безнең күпчелек дәресләр татар телендә буларга. Шуның өчен сез татар телен әлбәттә өйрәнә аласыз. Өстәмә дәресләр дә бар аның өчен. Әгәр факультатив дәрес дип әйтәкме инде, факультатив дәресләр бар татар теле өчен. Мәсәлән, БДБ илләреннән килүчеләрне дә монда укырга алмыйлар. Алына ике очракта гына, әгәр дә аларның мөфтиләре безнең мөфти хәзрәтләргә хат язып укырга алуны сораса, яки шул төбәктә яшәүче татар җәмгыяте бу баланы укырга алыгыз әле, бу кешене укырга алыгыз әле дип хат юллаган очракта гына алырга мөмкиннәр. Үзбәкстан һәм Казакстан татарлары мөхтәриятләре белән мондый эш инде күптән алып барыла икән. Бүген Мөхәммәдиядә укырга теләүчеләр саны күп. Бер урынга 3-4 кеше дә вакыла. Һәм бу аңлаешлы да, чөнки монда сыйфатлы белем бирү белән бер рәттән уку бушлай, читтән килгәннәргә тулай торак та каралган. Тик анда керүнең дә катгый шартлары бар. Әлбәттә, тулай торакка эләгү өчен кеше үзен яхшы яктан күрсәтергә тиеш, укуы булырга тиеш, дәрес калдырмавы. Шул вакытта аңа тулай торакта урын бирелә. Традицион укытуны күздә тотучы мәдрәсә онлайн укытуны да үзләре өчен кулай күрми. Безнең традициялар буенча укучы белән укытучы арасында бәйләнеш булырга тиеш. Һәрбер кешегә шундый бәйләнеш, шундый булганда гына без әлбәттә безнең белемебез нәтиҗәле һәм инде файдалы була. Аның шулай булуында шигебез дә тумый. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Кыргызстанда гомер итүче татар эшмәкәрләре. Мы как нация сохранились. Почему? Я всегда считаю из-за двух вещей. Первое — это женщина, это однозначно, да? Они сильные, соответственно, мы, мужчины, должны быть сильными. А второе — потом из-за религии. 20дән артык команда, җиңүчеләр татар балалары. Мордовиядан Рамис Сафин. Футбол полезный спорт, анда егырга кирәк, итәргә кирәк, дыхалка полезна, анда хочется, чтобы мясо занимались видами спорта любыми, полезно. Татарлар тапшыруы дөнья гизә, юлга безне татарлар кылган күркәм гамәлләр өнди.
Кыргызстанда гомер итүче милләттәшләребезнең тормышы, яшәеше хакында җиткергән идек инде. Дөрес, алар монда ныклы тамыр җәйгән, кыйблаларын тапкан дисәк, дөрес булыр. Без булдыра алганча милләттәшләребез белән аралашырга тырыштык. Бүген сүзебез Кыргызстанда гомер итүче татар эшмәкәрләре турында булыр. Алар монда ныклы тамыр җәйгән, кыйблаларын тапкан дисәк дөрес булыр. Без булдыра алганча милләттәшләребез белән аралашырга тырыштык. Менә Ленар Рәшит улы Мансуров белән аның эш урынында очраштык. Я здесь родился, вырос. Это моя, так сказать, родина. Вот. И да, закончил здесь школу, университет, вот. Получил образование высшее. Вот теперь занимаюсь грузоперевозками. В нашей компании сегодня работают в подразделении Кыргызстана в районе 20 человек. Вот. Охватили мы весь Кыргызстан. Активно поддерживаю отношения с нашим татарским обществом. Сам являюсь вице-президентом татаро-башкирской диаспоры. Вот. Недавно мне оказали честь и предоставили должность представителя Союза торгово-промышленной палаты Республики Татарстан. Каждый раз, когда проводятся у нас мероприятия, особенно когда приезжают гости из Татарстана, из Российской Федерации, вы знаете, я участвую постоянно в этих мероприятиях. Почему? Потому что очень приятно, особенно слышать, когда звучит родная речь. Мы благодарны, что сейчас к нам стали часто приезжать вот, из Татарстана. Мы чувствуем поддержку. Ескерткеч güzel табигать кушагындабыз хәзер. Гомумән, Кыргызстан чынлап та бик матур җирдә урнашкан. Хәзер без чын курчак дигән җирлектә. Дөресрәге, әгәр дә аны безнең телгә күчерсәк, упкын дип әйтергә дә була, җәйләү дип әйтергә дә була. Чынлап та бу киңлектә бик салкын да була, бик кызу да була. Һәр хәлдә монда халык яшәми, әмма ял итәргә килә. Безне монда Кыргызстанда гомер итүче милләттәшләребез алып килде. Аларның тормышлары, яшәешләре хакында нәкъ шушы искиткеч табигать кочагында аралашып, сезгә дә җиткерергә булдык, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә Равил Рөстәм улы Моратов, мәсәлән, эшмәкәр. Ул татарларның барлык чараларында катнаша, матди ярдәмен дә күрсәтә. Менә монда туып үстегезме? Әниятиләрегез, әбиләрегез кай яклардан? Минем Давати, бабай, минем бабай, Вакас Муратов, Пешпекта родился в 1894 году. То есть прадед приехал сюда еще, наверное, в 1880-м, наверное. То есть это уже 140 лет. Откуда они приехали, трудно сказать. Я нашел документы, что он был мещанином Чимкента, мой прадед. Значит, отец родился в 25-м году тоже в Пешпеке. Но я родился в Черкеске у бабушки. Там жила мамина мама. А потом Аби Давани переехала в Казань. И каждое лето это был мой любимый город. Да. И в представлении у меня всегда Казань летний, солнечный, такие красивые дожди. Есть такое татарское выражение, да, мы как нация сохранились. Почему? Я как бы всегда считаю из-за двух вещей. Первое — это женщина, это однозначно, да, потому что они сильные. Они сильные, и, соответственно, мы, мужчины, должны быть сильными. А второе, потом из-за религии. То есть мы все-таки, ислам, он как бы помог сохранить нам идентичность, скажем так, в этом сложном мире. Лейсана Садырдинова, татарлар, Кыргызстан. Краснодар крайының Ессентуки шәһәрендә авыл яшьләре арасында көн туп бөтен Россия футбол ярышлары тәмамланды. Онда илебезнең бик күп төбәкләреннән 20-дән артык команда катнашты. 10 көннән артык барган ил күләм бәйгедә Мордовияның иң зур татар авылы Белозерье командасы беренче урынны алды.
Авылның 13-14 яшьлек малайлары көн яктан җиңеп кайту уңайыннан республиканың Татар эшмәкәрләр клубы футболчылар хөрмәтенә зур аш мәҗлесе уздырдылар. Авылны бөтен илгә таныткан малайларга бүләкләр тапшырдылар. Россия күләмендәге ярышта беренчелекне алган команда турында хәбәрчебез Рамис Сафин җиткерер. Дөресен әйтик, Мордовия татарлары дигәч, күпләр аларны бары тик эшмәкәрләр яисә мәчетләр салып намазга йөрүче диндар кешеләр итеп кенә күз алына китерә торганнар. Ә бит алар тормышның бөтен тармагы белән дә ныклап шөгыльләнүче, уңган һәм булдыклы мишәр татарлары. Алар икътисад, сәнәгать, фән һәм спорт юнәлеше буенча да еллар дәвамында республикада зур эш алып баралар. Хәйриячелектә һәм мохтаҗларга ярдәм итүдә дә аларның өлеше әйтеп бетергесез. Егетләрнең Ессентукига бару, яшәү чыгымнарында эшмәкәрләр үз эшләренә алганнар. Без мәчет эшләренә генә түгел, үзгә эшләргә дә күп әтелде инде хәзер спортка күп әһәмият бирәбез. Шулай ук безнең теге балалар хоккеймен занимается, көрәшмен занимается, аларга бик күп тоже ярдәмнәребезне бирәбез. Как бы теге урамда азып ите бирәгенчә, алар балаларыбыз мәчеткә йөри, спортмен занимается күп, и поэтому безнең шундый бигенге Аллага шөкер результатларыбыз да бар. Мордовияның иң зур татар авылы Белозериядә 3000-нән артык кеше гомер итә. Авылда халык акчасына салынган 8 мәчет эшләп тора. Мәчетләр каршында хоккей һәм футбол командалары оешкан. Алар ел дәвамында авылда үзара ярышлар уздыралар. Авылданын яклап читтә дә көч сынашалар. Авылның Белозерия дип аталган хоккей командасы ел сайын районда гына түгел, республика күләмендә узучы турнирларда катнашып җиңү яулыйлар. Аларга да спорт киемнәрен эшмәкәрләр алып бирә. Юл, кунакханәдә тору чыгымнарында алар каплый. Балалар өчен акча жәл түгел, балалар өчен акча түгәргә кирәк. Аны түкминчә булмый. Алар ытсыннар, стимул булсын үзләренә, яхшы гына интереслары күбрәк. Эрәнәләр нигә уйнарга итәргә. Футбол командасының тренеры, авыл мәктәбенең физкультура укытучысы Наим Янглишев белдергәнчә, Ессентукида узган бәйгедә илебезнең төрле төбәгеннән иң көчле 16 команда катнашкан. Шуңа күрә ярыш бик кискен һәм җитди була. Ничек кенә булмасын, Белозерия малайлары туган якларына җиңү белән бергә чемпион кубогында алып кайталар. Бүген исә эшмәкәрләр авылның хәләл кафесына әле яңа гына Бөтен Россия футбол бәйгесендә беренчелекне алып, чемпион исеменә лаек булган авылдаш яшүсмерләрне кунакка чакырганнар. Алар уже не первый раз выиграли республиканские соревнования, алар выиграли по Волжье, алар заняли Россия-то 3-е место по мини-футболу, потом в прошлом году алар заняли 2-е место, в Ессентуках был турнир, в этом году мы уже заняли 1-е место. Ил күләмендә җиңеп кайтучыларны бу көнне котлаучылар байтак булды. Авыл мәчетләре дә читтә калмады, рәхмәт хатлары белән акчалата бүләкләрен дә кызганмадылар. Безнең малайларыбыз мини-футболда беренче урын алдылар. Россия күләмендә бу зур гөрүлләргә торган җыелыштыр. Чөнки ул малайларыбыз 9-10 елларда кайсылар представить иттеләр безнең Ажука авылыбызны Россиягә. Тренер Наим сүзләренә караганда, футболга йөрүче балалар укуда да сынатмыйлар, атнасына 5 тапкыр тренировканда калдырмыйлар, әле мәчеткә, намазга йөрергә дә вакыт табалар. Футбол полезный спорт, анда егырга кирәк, итәргә кирәк, как бы дыхалка полезна, анда хочется, чтобы мәсә занимателься видами спорта любыми, полезно. Альхамдулилlah җимагәрим, аткайман, бакайман, әмма сери, намазда да, айтка да. Намазларда укыйсың? Да, альхамдулилlah, намазларда укыйбыз. Ессентукида җиңү алып кайткан һәм авылданын еракларга тараткан 16 малайга һәм аларның тренерларына эшмәкәрләр акчалата бүләкләр һәм республика башкаласы Саранскига бер көнлек сәяхәткә бару өчен сертификат тапшырдылар. Мордовия Республикасыннан Рамис Сафин, татарлар. Тапшыруыбызны Гамил Авзал шигырь юллары белән төгәллибез. Җырларның да иң татлысы синдә генә, уйларның да иң яктысы синдә генә. Туган илнең, туган телнең матурлыгы якты илһам бирми икән кемгә генә. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.